Сәлам, дустым. Привет. Hey, yo! Сәлем. Соңгы аланның тәмамлануына 3 ай гына узды әле. Біз инде киләсе җәйгә әзерләнәбез. Әйе, син дөрес ишеттең. Җәйгә алынырга гаризалар кабул ителә башлады инде. Те, кто ничего еще не понял, коротко, в 2 словах. Скоро, лето. Бүгеннән башлап portfolio-salat.ru сайтында үзең барырга теләгән аланга гариза тутыра аласың. Рухият, тел, биләр каласы, аршан. Калганнарын үзең күреп кара. Барысы да бик гади. portfolio-salat.ru сайтына кер, Үзең турында мәгълүматны тутыр. һәм теләгән аланыңа гариза бир. Заполни информацию на portfolio-salat.ru и стань частью одной из смен «Салят». Без җәйне башларга әзер. Әсин. Әсин,